Мин сине ишетәм, табигать ана. Мин җиһанны, үземне ишетәм. Мин сине тоям, илһам. Сәхнәгә чыкканда, дулкынланмый калган кеше юктыр мөгаен. Дулкынлану белән көрәштә, эш тәҗрибәсе дә, чыгышларның саны да, берсе дә мөһим түгел. Һәр чыгыш алдыннан йөрәкнең тибеше колакларда яңгырый. Һәм бөтен барлыкны биләп алган хистән котылып булмый башлый. Һәр кемнең бу хис белән көрәшү ысулы, үзенә күрә бер йоласы бар. Берәүләр ныклап әзерләнә, икенчеләр күбрәк йылмая, шаяра, өченчеләр якыннары белән аралаша. Сәхнәдә уздырасы һәр минутны, һәр мизгелне кабатлау, дусларның, укытучыларның ярдәме һәм терәк булуы бөтен булган дулкынланудан коткара. Сәхнәгә чыгарга бер адым кала, күзләреңне йомасың да, тамашачыларны күз алдына китерәсең. Менә алар, сиңа ышанып, һәм сине хөрмәт итеп килгән меңләгән йөрәк. Тамашачыларның җылы карашы, кайнар алкышлары һәм бөтен җиһанны тутырган ярату хисе. Һәм айлар буе, еллар буе әзерләгән хезмәтеңне күрсәтер минутлар. Шул мизгелдә җанда тынычлык урнаша, борчу юкка чыга. Мин әзер. Мин иҗатка әзер.